кызларга бүлгермичә генә килерсез, ярыймы? Яхшы булды. Тукта, Исмәгыйль бәгърем. Әбием әйтә, шушы атна-ун көн эчендә туй итеп алырга кирәк ди. Йөрәгем курка. Арагызны бузып ташламасыннар тагын ди. Ярый миңа дисә, бүген үк туй итәргә мин разый. Теләсәгез кайчан булсын. Яртык бишмәтне култык астына кыстырам да, эчеп кына киләм. Ну, малай дошманнарның йөрәкләре янарсың. Синең әле шулай дошманнарың да бармы ни? Яңгыр явып торган көн булса да, безнең күңелләребездә һәрвакыт җылылык саклана. Чөнки бүген Кәрим ага Тинчуринның туган көне. Һәм без ел саен аның зиратына барып, аның каберенә чәчәкләр куябыз. Һәм менә инде безнең Кәрим аганың үзенең паркы булды, Аллага шөкер. Һәм аның бюсты, бердән-бер бюсты куелды, урамда торган инде. Бер бюсты аның безнең театрның фойесында бар тагы. Шуңа күрә без Кәрим аганы ничек кенә булса да төрле яклап зурларга, аның исемен үзебездән соң килгән буыннарга калдырырга тиеш. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Karim Tinçur tiyatrının izlekçileri Karim Tinçuri'nin kim ekenini anlar, onun için, onun hizmetlerini beğenip, hem facialı yazmışının girenliğini anlap, bana şu dereceye getirdiler. Müzikalni dramının nerse ekenini anlatkan kişi, sahnede küsetken kişi. Onun derecesinde bugünkü vakitte Seyder bilen Karim Tinçur'un derecesinde yazgan eser yok. Müzikalni eserini açıp tamaşasını kararga mecbur etken kişilerin birisi. Bu degen söz, bu yana alımını kullanı, yana şah tamaşasını tiyatrga celp etü. Үзе безгә язган сәер язмыш килә күңелгә. Бер сорау бар. Нигә сүнми һаман ул тергезгән гүзәл бер учак? Әйттем, биттем. Мин имзамны куям. Җырлаган чакта җырының моңында эргәндә, бәхеткә таба чапканда, күршеңә юл биргәндә, кеше кайчан матур була? Кеше матур шул мәлдә, шигырь тыңлаган чагында, уйга чума белгәндә. Yerge kirip kızlar aşıkende, yigit күзе төшә бармакай, көмеш булса тәтле йөрәккәең, кызыкма син алтын балдакай. Көмеш булса тәтле йөрәккәең, кызыкма син алтын балдакай. Kızıkmayım min altın bağdaklarga, Күңеліме түшкен ярғы егітке, Кейіндер күлмәк қорғаш балдаққа, Разыйман мені егіт ғәмірге. Үзе жат иткән вакытта үзенә үлмәс һәйкәл куйгандар. Һәм без менә 2 ел элек, 21 елның язында менә шундый бюстта куйдык. Һәм күркәм традицияга инде әверелер монда бу бюстка килеп чәчәкләр салу, күркәм традицияга әверелеп бара. Театр инде еллар буе Карим ага Тинчуринны ылылап
аның туган көнен уздыра. Бүген бик күп бүген чаралар, инде чаралар, бик кызыклы чаралар. Метрода да безнең узды. Менә искә алу чарасы зиратында да булды. Һәм иң истәлекле билгесе дип әйтимме, ул инде аның әсәрләрен белән театраль сезонны ачу. Bizga Allah biz takdirliyiz. Anın ismin alga taba alıp barabız indi. Hem biz bir bәхетле kişiler. Niçin? Çünkü anın tarihi, anın kul yazmaları, anın әйберләре безнең театрда сакланып кала. Хәзерге вакытта Рабит абый безгә күптән әйберләрне бирә инде. Аңа да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Ул хәзерге вакытта безнең яныбызда бүген килә алмады инде. Әмма шул аның тарихын, аның тормышын саклап калган кешеләргә дә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Рәхмәт.